Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Роза Хабибуллина сәләмим. Алга таба төп темалар турында. 200 кешедән торган чират, ни өчен җылылык өчен субсидиягә документлар тапшыру озакка сузылган. Мошенниклардан ничек итеп сакланырга? Пенсия фондында өлкән буын өчен ачык дәресләр уздырдылар. Артистлар, радио тыңлаучылар һәм яраткан алып баручылар Сара Садыйкова концертлар залында очрашачак. Күңел радиосы 20 еллык юбилейга әзерләнә. Бүген материал ярдәм күрсәтү үзәгендә белгечләр өлкән шәһәрдәшләргә хезмәт күрсәтергә ашыкмады. Эш көне башлангач ук шахматлар һәм шашкалар клубы бинасында ут бетте. 200 кешедән торган чират тораларга ашыкмады. Шәһәрдәшләрнең күпчелеге дәүләт хезмәтләре порталыннан файдаланган вакытта ни өчен узын чиратлар барлыкка килә? Хәбәрчебез сюжетында. Өлкән шәһәрдәшләребез таң аткач ук бирегә җылылык өчен субсидия алуга документлар тапшырырга килгән. Ажиотаж ел сайын җылылык сезоны башланыр алдыннан күзәтелә, әмма мондый хәлнең булганы юк иде әле диялар. Вот они, 20 минут 5-го. Иртәнге 8 тулып аз гына вакыт узгач хәл катлауланган инженерлар шәһәрдәшләрне тынычландырырга тырышкан. Бина үзәкләшкән электр чыганагына тоташкан. Чират селкенмәде, әмма бинадан китүче дә булмады. Шәркін көтә алмыйм бит инде, бүген көтәргә тырышам инде. Беренче ярты сәгать эчендә белгечләр 10 шәһәрдәшебезне генә кабул итә алды. Алдан әзерләп куелган бланклар тәмамлангач мөрәҗәгатьләрне кәгазьгә каләм белән терки башладылар. Пишем я, фамилия, имущество. Я Яушева. Да. Олы яшьтәге шәһәрдәшләребез чиратта көне буйда утырырга риза иде. Кабул итүгә дәүләт хезмәтләре порталы аша язылу мөмкинлеге турында белергә дә теләмиләр. Конечно, обращаемся к гражданам, чтобы не было таких очередей, чтобы они пользовались этими услугами. То есть не все просто так, это делается специально для удобства граждан. У нас вот здесь установлен, я сама выхожу, я говорю, вот, заходите, вот у нас есть закладки, у нас вся инструкция есть. У нас прямо от начала до конца, то есть граждане могут посмотреть по инструкции, как, что они могут оформить. То есть все шаги, которые требуются от них. Чиратта озак басып торучылар нигездә 75 яшьне узганнар. Башка елларда белгечләр үзләре аларның өенә килгән. Киләләр иде, март аенда ахыргы мәртәбә килделәр. Килербез дип киттеләр. Хәзер телефоннан звонить итәм, көн сайын звонить итәм, дозвониться итә алмыйм. Может, бер график бардыр, бер графикта җибәрмәделәр. По домам обычно графикта була торган иде. Быел графикта бирмәделәр. Аптырагач монда килдем инде, телефоннан дозвониться итә алмадым. Все время занято, все время занято. Моңа кадәр бу ярдәмне доверие социаль хезмәт күрсәтү белгечләре оештырган. Быел мондый чара юк. Хәзер бу хезмәт күрсәтүне автомат режимга килергә телиләр. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хөснетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Тиздән Чаллыда өлкәннәр декадасы башлана. Ул 1 октябрьдан 10-сына кадәр дәвам итәчәк. Шәһәрдә барлыгы 130 меңгә якын пенсионер яши, аларның уртача пенсиясе 12 мең тирәсе. 10 көнлек вакытында шәһәрдә концертлар, вакансиялар ярминкәсе, спорт турнирлары, ветераннар белән очрашулар оештырылачак. Наил Мәхдиев кайчакта пенсионерларга элеккеге хезмәттәшләре һәм җитәкчеләре тарафыннан игътибар җитмәгәнгә зарланулар кабул итәм дип шелтә белдерде. Письма иногда получаю. Даже не нашли возможность пригласить в коллектив. Ну что это такое? Забыли. Каждый из нас будет когда-то пенсионером, но пионером не будет никогда. Тимурчылар өлкән буынга мошенниклардан ничек итеп сакланырга икәнлеген өйрәтте. Бүген пенсия фондында сак булыгыз мошенниклар акциясы үтте. Пенсионерлар һаман да мошенниклар кармагына эләгә. Бүгенге көндә аларның ишекләрен пенсия фонды белгечләре шакый. Говорят, вам положен перерасчет по пенсии, давайте мы вас посчитаем и перезвоним. Перезвонят, говорят, да, у вас там крупная сумма накопилась, вам надо ее срочно нам перечислить, потому что мы сегодня вот закрываем кассу уже, вы вот уникальный случай, надо вам быстренько эту сумму передать. Дайте срочно номер карты, и мы вам эту сумму перечислим. Очрашуда Тимурчылар һәм пенсия фонды белгечләре кисәтүләр язылган кәгазьләр таратты. Мы раздаем листовки пожилым людям, чтобы у них не было никакой опасности и не попадали ни в какую беду. Если приходят с каких-либо служб, якобы, и бабушка одна в доме, то она может просто попросить соседей поприсутствовать при этом. Это газовые службы, какие-то аварийные, никому не доверять свои конфиденциальные данные, не скидывать в интернет данные
паспорта, ИНН и других документов. Пионерлар әлеге шара файдаға булды деп белгіледі. Гүзел Шихапова, Ирина Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа уку йылы башлангач, полиция хезмәткәрләре мәктәпләргә рейдлар оештыра. Белем бирү учреждениеләрендә урлашу очраклары ешайды ди инспекторлар. Шуңа күрә балалар белән аңлату эшләре алып барыла. Еш кына бу кырын эштә үсмерләр катнаша. ГЭС бистәсендәге мәктәпләрдә урлашулар күбрәк теркәлә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кража, ребята, это уголовно наказуемое преступление. Статья 158 Уголовного кодекса – это тайное хищение. Инспекторлар мәктәп укучылары белән мондай әңгәмәләрне еш уздыра. Уку йылы башлангач мәктәпләрдә 10 000 сумнан кыйммәтрәк бәяләнгән 2 телефон урланган. Моның өчен әти-әниләр штраф түли, яшүсмерләрне профилактик исәпкә куялар. Бу уку йылында инде безнең шәһәрдә 2 кража булды. Бу кражалар булды ГЭС поселкасында и мәктәпләрдә. Бу мәктәпләр безнең торалар поселок ГЭСта. Мәктәпләрдә, коридорларда һәм шишне бүлмәләрендә тәртипне кизү укучылар күзәтә. Учреждениедә видеокамералар да куелган. Дежурный класслар, балалар, дежурный укытучылар белән бергәләшеп, иртәнге көннән иртән башлап китәләр, балаларны каршы алалар. Беренче класс балаларын кабинетларына хәтле киемнәре белән алып барып куялар. Аннан соң балаларны дәресләргә кертер өчен раздевалкаларны ачып, балаларның киемнәрен кабул итеп, 8:30 обязательно раздевалкалар бикләнә. Психологлар мәктәпләрдә урлашулар уку йылы башында ешрак күзәтелә дип белгели. Каникуллардан соң балаларның яңа алынган телефоннары белән мактанасы килә. Көнләшү нигезендә урлашу барлыкка килә. Укучылар ул вакытта моның ахыры ни белән тәмамланасын уйламый. Шуңа күрә психологлар балаларга кыйммәтле телефоннар алмаска киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Мәскәү проспектында ясалма кертеләр куелачак. Аларның күбесе җәяүлеләр юлы янында булачак. Капиталь ремонт барышында проспектта юл билгеләре дә яңартыла. Ремонт тәмамлангач, аларның саны 1000-нән дә артып китәчәк. Светофорлар саны 5 дәнәгә артачак. Шәһәрдәшләр мөрәҗәгате буенча светофор Нариманов урамы белән Мәскәү проспекты киселешкән урында да барлыкка киләчәк. Күңел радиосы 20 еллык юбилейга әзерләнә. 30 ноябрьдә Чаллы ТВ телевизия-компаниясе хезмәткәрләре әлеге бәйрәмне радио тыңлаучылар белән бергә уздырачак. Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында зур тамаша оештырылачак. Радио һәм аның тыңлаучыларын котларга татар эстрада йолдызлары Гөлназ Асаева, Резидә Шәрифуллина, Хәмдүнә Тимергәлиева, Әнвәр Нургалиев һәм башкалар киләчәк. Аларның җырлары күңел дулкыннарында даими рәвештә яңгырый. Бу көнне яраткан алып баручылары һәм җырчылары белән уздырырга теләүчеләр өчен билетлар инде сатуда. Аларны Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында сатып алырга мөмкин. Күңел радиосы 20 ел дәвамында халкыбызга тугры хезмәт итте, үз тыңлаучыларын булдырды. Күп еллар УКВ эшлегендә эшләвенә карамастан үз дусларын саклап калды. Бүгенге көндә инде тыңлаучыларыбыз көннән-көн арта, чөнки без ФМ эшлегендә эшлибез, димәк безнең офыкларыбыз тагын да киңәя. Шунсы сөенечле, Күңел радиосын бик күп төбәкләрдә тыңлыйлар. Һәм шушы барлык тыңлаучыларыбызны без уртак бәйрәмебезгә чакырабыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 27 сентября в ШШК. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Впервые в Набережных Челнах. Любимая Индия с 28 сентября по 8 октября. Выставочный центр «Экспо Кама». Московский проспект 140Б.